Урман или yol һәм сәламәтләндерү лагерында капиталь төзекләндерү эшләре февраль аенда башланып киткән иде. Эшләр барышында лагерь биналары гына түгел, лагерь территориясе да зур үзгәрешләр кичерде. Лагерь бүген тулы бер ял итү комплексын хәтерләтә. Тантаналы ачылу чарасында район башлыгы Альберт Хуҗин, Татарстан Республикасы премьер-министры ярдәмчесе Довхид Хамадишин һәм район җәмәгатьчелеге катнашты. Biz bir paşanda ortqa beriga yerleşmegeneymin, alınganmız iken işlep çıgabız deyip tutunduk hem Allah'a şükür işlep çıktık. Bizning balalarımızga mında yol itirge bütün mümkünlikler de var. Довхид Хамадишин лагердің саф һавалы, табигатьнең иң матур җирендә урнашуына саклануын билгеләп үтте. Tüklü bulsun, tüplü bulsun, балаларга сау сәламәт булып үсү өчен зур файда китерсен. Самое главное, шундый теләк. Лагерьга кирип капкасы төбендә кызыл лентаны кискәч, кунаклар лагерь территориясына уздылар. Бердә аларны волонтер укучыларыбыз лагерь буенча сәяхәткә чакырдылар. Чарада катнашучылар иңелек ачык һавада урнашкан территорияга килделәр. Мәйданда укучыларның чыгышын карагач бүләкләү тантанасы узды. Лагерьне төзекләндерүдә үзләреннән зур өлеш керткән һәм төзекләндерү эшләрен башкарган подрядчы оешма вәкилләренә район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Территорияне чистарту, тәртипкә китерүдә актив катнашкан оешма җитәкчеләре дә район мәгариф идарәсенең рәхмәт хатларын алдылар. Аннан соң кунаклар территорияда урнашкан ашхана, медицина пункты, балалар яшәячәк биналарны карадылар. Башкарылган эшләр, лагерьдагы үзгәрешләр бар кешенең дә күңеленә хуш килде. Подряд оешманың эшләгән эшләре ошый. Киләчәктә инде әлеге лагерьда балаларны көтеп калабыз, сыйфатлы яллар оештырырбыз дип өметләнеп калабыз. Миңа нык ошады ремонт лагерьнең. Бу безгә күбрәк мөмкинлекләр бирә. Әлеге лагерьда сцена юк иде. Хәзер инде ул бар һәм отрядларга уңайлырак булачак, үзенең выступленияларын күрсәтергә, чыгышларын күрсәтергә бик әйбәт булыр иде. Икенче елга да киләсе килә, миңа монда бик ошады. Ремонт чынлап та бик әйбәт ясалган. Лагерь әле киләсе җәйгә генә балаларны кабул итәчәк. Биредә ял итүче балаларыбыз үзләре өчен ясалган мөмкинлекләрдән ихлас файдаланырлар дип ышанабыз. Лагерьда үткәргән кызыклы да, файдалы да яллар аларның күңелендә озак сакланыр. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.